TV. Сәлам, дуслар! Соңгы айларда һәркем өендә ятып, пешерергә инде остары бетте. Сезнең остарганны без сизәбез. Алай гына түгел, безнең артистларыбыз да хәзер бик оста. Сезгә каршы бик рәхәтләнеп, җиң сызганып көрәшәләр. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген каршы алыгыз. Җырчы Гөлназ Шәрипҗанова! Сәлам, сәлам, дуслар, барыгызга да сәлам. Сәлам, син кайсы авылдан килдең, кайсы авылда? Инде без вакыт үткәрәсез дип әйтәм. Ялларыбыз бик матур үтә, Аллага шөкер, эшләп үтә ялларыбыз. Инде без авылдан килдек махсус синең яныңа тәмле көрәшкә рәхәтләнеп көрәшергә дип килдем. Кемдер эшенә 10 минут кына бара име, ә без инде 400 чакрым сезнең яныгызга килеп җиттек. Чыннан. Чөнки ялларыбызны без авылда, Актаныш районы Чалманарат авылында үземнең ак яулыгымны салып, матур стильный платочек киеп, хәзер синең белән көрәшәбез. Синең белән көрәшәбезме? Тукта, тукта, Гөлназ, минем белән без икәү көрәшмәбез инде. Син Илсур белән көрәш, яме. Мин Күчтәнәчең кая? Күчтәнәчләрем дә бар. Каясың син? Э, хәзер барысын да юк, барысын да монда алар. Чөнки күчтәнәчләрем бик күп. Тәмле көрәшкә барам, э, баруымны белгәч, әнием кайнана үзе махсус э, инкубаторда чыгарган әтәчен суеп Сиңа бүләк итергә кушты. Чынлап па? Чынлап, чынлап, чынлап. Әтәч, әтәч менә шушында. Кара. Менә әтәч, әтәч. Болай куйма. Юк, син алай димә. Бу бүген суелган, бүген суелган әтәч. Э, сиңа махсус аннарысын бу көрәштән соң сиңа э, үзеңә өеңә алып кайтып китәсең, балаларыңа, кызларыңа Кызларыңа инде, кызларыңа. Без бик яратабыз Тәмле итеп, э, әтәч шулпасы ашарсыз. Ансы түгел. Әтәче өй шартларында үскән, авылда үскән тавык әтәчләрен. Әтәче шушы булса, күкәйләре бу. Махсус үзе отбирать итте. Тән, Тәнзилә апа бит әле, Әйе, Тәнзилә. Без сөйләшкән идек. Тәнзилә апа. Тәнзилә апа. Тәнзилә апа. Күкәйләрен, э, мәйтәм, әни нәрсәдер шунда перебирать итеп утыра. Мәйтәм, нәрсәсен сайлыйсың? Әйбәтрәген, э, эрерәкләрен сайлап махсус Булат Байрамовка. Да. Тәнзилә апа. Все, кайнаны мактадың, хәзер мине мактыйсың, Булат. Внимание. Внимание. Әле бу бетмәдеме? Юк, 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 бу бетмәде. Та-да-да-да. Авылда яшәп, мин ипи салырга өйрәндем. Шуңа күрә үзем Тәнзилә апа өйрәттеме? Әйе, әни өйрәтте. Бу инде э, көлчә дип атала безнең телдә. Бу ипи. Бүген генә мичтән чыккан. Понюхай. Аннары бергәләшеп ашарбыз. Шул. Ак май да алып килдеңме? Юк, ансы юк. Сезнең монда майларыгыз бик күп. Күрсәтсәң, чабатасын түргә әле дигән кебек инде, әйме? Ипи тагын нәрсә алып килдең? Ипи миннән, майгыз сездән. Гөлназ, бик зур рәхмәт. Тәнзилә апа, вообще рәхмәт, яме. Без болардан ала бирсәк, без мин боларны нәрсә эшләсен, нәрсә эшләтәсен инде беләм. Бу өйгә кайтып җитмәс, әлбәттә, без моны хәзер тыйм Әлбәттә. Э, ЗМКның мае белән рәхәтләнеп. Әшмәтәннәре белән малып малып. Ай, сметанасы да сырын менә бик тәмле. Монда инде тапшыруны төгәлләсәк тә була. Бүген инде бер нәрсә пешереп тормасаң да була, миңа калса сөйләшәбез, аралашабыз. Зур рәхмәт, зур рәхмәт, Булат, э, киләсе очрашуларга кадәр. Юк, юк, әле тапшыру башлана гына. Күчтәнәчләр өчен бик зур рәхмәт. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Гөлназ, безнең тапшыруыбызның шарты булайрак, э, телевизион тамашачыларыбыз рецепт юллыйлар да. Мин сиңа хәзер аны күрсәтәчәкмен, бер рецепт фотосын. Син нәкъ менә шул фотодагы кебек ризык әзерләргә тиеш булачаксың безнең тапшыру барышында. Әгәр дә тапшыру ахырында син пешергән, әзерләгән ризык нәкъ шул фотода кебек килеп чыкса, менә инде менә игезәкләр кебек инде, әйме? Менә шулай. Аны син бәялисең инде. Мин бәялим, әлбәттә. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасы синеке булачак. Ягъни Тәнзилә апаныкы. Әйе. Шуны әйтәсем килгән. Әгәр дә юк икән, юк икән, юк икән, бу табаны без кем менә шул рецептны безгә юллаган, шуңа озатачакбыз. Әгәр дә ни булса, шуңа илтеп бирәчәксең син. Кайнана мине кертми. Табасыз кайтма диде. Тукта, ә Илсур таба аткан идеме? Откан иде шул. Менә шуңа бик шикләнеп торам. Ничек килеп чыгыр икән? Ничек ул отты дипме? Ул таба кая? Ул таба бездә, өйдә. Нишләп Тәнзилә апада түгел ул? Ә? Чөнки без Әтәчләр җибәргән Тәнзилә апада түгел. Ярар. Э, син әзерме? Әйе, э, игътибар экранга хәзер танышабыз. Сиңа каршы көрәшүче синең оппонентың белән. Әйдә. Низаметдинова Алинә, 32 яшь, Казан шәһәрендә яши. Фатирларда дизайнерлы ремонтлар ясау белән шөгыльләнә. Бәйрәмнәрдә гаиләсен тәмле тортлар белән сыйларга ярата. Киләчәктә үзенең тәм-томнар пешерә торган кафесын булдырырга хыяллана. Шуңа таба эчендә көрәшеп карарга булган. Шулай иттереп, Гөлназ, таныштык без Низамутдинова Алина белән. Фотосын күрсәтим ул кызның. Спортсмен, волонтер ул, спортсмен менә. Так, әйдәгез, спортсменның рецептлары нинди микән? Нәрсә пешерәбез? Беләсең, нәрсә җибәргән ул? Так. Син баллы ризык ашарга яратасыңмы? Ярата идеңме? Юк, ашарга яратам. Ә әзерләргә бик оста түгел. Ипи салган. Син нинди тональность әйттең монда, нинди нота иде бу? Торт бит бу, җәмәгать, торт. Бу тортмы, десертмы, бу нәрсә икән? Мин моны башта Ну бу коймаклы әйбер дип аңладым инде. Коймаклы, бу медовыйга ошаган. Ә, бу коймак бит, әйе, чынлап та. Мин үзем дә моны бик теге белеп бетермим. Чөнки минем э, узган айда туган көн иде, һәм мин беренче тапкыр 31 яшемә җитеп медовый торт пешердем, представляешь? Авылда. Ансыз да кайнана өйрәтеп торгандыр әле, Тәнзил апа. Атын үзем. Интернеттан карап. Интернеттан карап, юк рецептлар бар. Ал нәрсәгә пешергә хәзер бөтен нәрсә сатыла бит. Ну, үз пешергән, үз пешергән инде тәмле инде. Әлбәттә. Күңел җылысы белән. Домашний. Ну? Нәрсә ну? Син моны пешерәсең, ну. Син әзер булсаң, без көрәшебезне башлыйбыз. Бу менә нәкъ шулай булырга тиешме? Бу менә Менә даже менә шушы, менә шушы. Менә шушы, беренче менә шушы. Прослойкасы да шундый булырга тиеш. Прослойкасы да шулай булырга тиеш. Как раз пешереп карыйсы килгән и. Әйе, менә, менә бит. Уникаль шансың бар, пешер рәхәтләнеп. А куда деваться? Ага. Җиңнәрне тамырка сызгандык та пешерә башлыйбыз. Киттек. Шулай иттереп, Гөлназ, син сораган бөтен нәрсә дә өстәлдә. Он, күкәй, сөт, иң мөһиме, э, менә бу эремчек, әшмәтән һәм башкалар. Һәм хәтта мүк җиләге дә бар. Беләсеңме син? Клюква ул мүк җиләге. Һәм монда бит хәзер сиңа иң беренче нәрсә эшләргә кирәк булачак син. Аңлыйсыңмы? Коймактан башлыйбыз. Әйе, белен пешерергә кирәк, шулай бит? Табагыз бик матур күренә. Менә ул шуның өчен бит бу таба. Бу безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм әлбәттә инде аларның үзләренең кибетләре бар. Кукмарада бар, Казанда өч кибет бар. Фирменный кибетләре аның берсе Павлюхин урамы, менә мин сиңа сөйлим. 114 адресы буенча урнашкан. Сезгә кайсысы якын? Павлюхинсына без инде анда барып барганыбыз бар. Йөргәнегез бар бит инде. Бар, бар, бар. Менә шу Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан. Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм Мусин урамы 23 Б адресы буенча урнашкан әлеге кибетләргә барасыз да белен өчен таба аласызмы? Башкасы өченме? Бәрәңге кыздыру өчен, башка пешерү өчен, монда белмим. Казаннар, анда мангаллар, анда бөтен нәрсә дә бар. Ә сиңа бүген менә монысы кирәк булачак һәм ул сиңа ярдәмгә килергә әзер. Блинница һәм күрәсең, бөтенесенең дә астында Кукмара дигән фирменный язуы бар. Кукмара менә дуслар. Мондый таба, мондый таба белән. Кукмара. Әлбәттә, килеп чыгарга тиеш безнең блиннарыбыз. Э, шулай дип әйтәбез. Ике күкәй Ләкин синең дә э, кулың бик оста булырга тиеш. Я. Мин моны салып бетермәсәм дә буладыр миңа калса. Монда инде син билгелисең. Бу әле бик тәмле. Монда бу бик тәмле сөт, бу беләсеңме безнең э, тапшыруыбызның әлеге чыгарылышның спонсоры булган ЗМК Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинатыннан. Менә бу продукцияләр алар сиңа шулай бүген ярдәмгә килде. Менә сөт, әшмәтән, син беләсең, а, юк, әшмәтән түгел бу, сливки. Сливки, сливки, бик. 33 процент, Мин моны баларак ясасам буламы? Менә менә нәрсә кирәк, шуны кулланасың. Әгәр дә каядыр тамагың ачып киткәч, кая әле бер катык ашыйм әле дисәң, бәлкем катыкны да сиңа бирербез, бүләк итәрбез. Синең, син кайчан соңгы тапкыр, менә ярар, икмәк салгансың инде син кичә. Да. Шулай бит үз кулларыңа икмәк. Гомереңдә беренче тапкыр. Беренче тапкыр. Һәм беләсезме, э, мин бит инде Азнакайдан үзем. Минем әбием Кайдан, кайдан? Азнакайдан. Азнакайдан дип әйтергә кирәк, әйе. Беләбез. Минем әбием элек ипи сала иде. Исемнәре белән әйт. Чәчкә әбием. Элек ипи сала иде. Исеме Чәчкә? Әйе, исеме Чәчкә. Чәчкә, Чәчкә Талиповна. Сәлам, әби! Чыннан. Һәм кулы белән баса иде ул ипине. Һәм мин шуны Әлбәттә, элек инде мондый аппаратлар юк иде. Күреп өйрәнгән, хәзер әнием әйтәм, әйдә ипи салыйк әле дип, инде кайнанага. Ул шундый зур ипи калагы, ипи калагы дип әйтәләр икән Актаныш, Актаныш якларында ипи калагы. Шундый зур нинди агачлы таяк ул. Шуның белән болгатырга куштым әйтәм. Беренче тапкыр. Шуңа күрә ипи калагы белән шулай итеп ипи салып карадым. Син болгаттың. Мин болгаттым инде. Ә шул болгаткыч урынына синең теге таяк тотырга өйрәнгән, кәшәкә тотырга өйрәнгән Илсурны куеп булмый димме соң иреңне? Юк инде, ул бит инде минем процесс. Юк, без авылда яшәсәк тә, без Илсур белән бик еш күрешмибез, вообще сирәк күрешәбез. Ул иртән чыгып китә ишек алдына. Кайда? Ишек алдына. Анда бит инде авылда эш бетми тормый. Нинди эш бар, әйдә ярар. Һәм менә бу, менә бу вакытта дип әйтик, менә бу кешеләр бөтенесе бикләнеп ятканда бик күп тыгыз аралашырга рөхсәт итмәгән вакытта дип әйтик. Беренче чиратта без узган, узган Тәнзилә тукта. Мин үзем әйтәм. Тәнзилә апаның бар тавыклары. Бар. Әтәчләре. Менә шуны сөйләсен. Үзе инкубатордан чыгарган. Үзенең инкубаторы бар. Ничә күкәйгә ул инкубатор? Ну, ул 60 күкәй сала. 60 күкәйнең шул 50-50-гә була инде. Ул электрический бит ниндидер шундый инкубатор. Ну, шундый бер әйбер инде. Шундый бер әйбер. Бер әйбер инде ул. Шуннан чебиләр чыгамы? Шуннан чебиләр чыга, представляешь? Вообще ул шундый. Чебиләрне алып килергә минем балаларым шундый ярата уйнарга. Юк бит әле пока, юк бит әле, куймады. Бу бит узган. Әйе, шуннан әтәчләр күбрәк чыгамы? Әтәчләр күбрәк булган бу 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 юлы. Шуңа күрә әтәчләрне кыш буе ашаткан әтәчләрне хәзер ашыйбыз. Аллага шөкер. Но пешергәнне инде ул белә, барысы да гаиләдә белә. Мин суйган малныңмы, әтәчнеңме, тавыгынмы, әйтик, мин күбрәк башын ашарга яратам, тәпиләрен ашарга яратам, да. Ул вообще шундый тәмле, аны менә иттерә. Процессларын сөйләп тормыйм инде. Ярар, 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 булды, аңлашылды. Менә әйтәләр авылда Әйе, эш юк дип. Эш эш тапкан кешегә һәрвакыт эш. Ярар, тавыклар булды, әтәчләр тагын нәрсә тотасыз? Нәрсә асрый? Бар, менә хәзер кайнанаң, танабыз бар. Танабыз дим инде мин. Әйе, танабыз инде. Шунда яши бит инде. Чөнки ул тананың теге бер син инде бүлеп куйгансыңдыр, так менә бу арт саны безнеке. Теге фломастер белән билгеләп чыккансыңдыр. Пунктир белән. Менә бу миңа булачак. Җәй көне ала бирсә, менә хәзер ике атнадан инде аны көтүгә чыгарабыз. Сыер Танадан сыер итәсе була инде. Итәсе була. Ә, сыер итәр өчен. Да, чөнки бөтен әйберебез дә бар иде, менә сөтебез юк. Юк сөтебез, шуңа күрә үзем булса да салам дидем, әйтәм, чыгарыгыз көтүгә. Илсур көтү көтә, мин сыер салам дип килештек әле без. Өметләнәсез инде. Планнарыбыз зур. Тукта, син алай димә инде, планнар җәйгә нормальный булсын инде, эш булсын инде, һаман. Авылда ята. Эш түгелмени инде ул? Авыл безне ашата була бүгенге көндә. Юк, әлбәттә, менә мин дә әле күптән түгел әни белән сөйләшкән идем. Һә, искә төшереп 98 елгы кризис, хәтерлисеңме 98 елгы кризис? Хәтерлим, 98 елгы кризислы. 98 дисеңме син? Әйе, 1998. Син каян ул вакытта? 98. Ә, 98. Ә, 38 дип, 98. 98-дә сиңа Миңа 10 яшь. Тута 10 яшь, әйе. Менә ул вакытта әни әйтә, авылда яшәдек, улым. Бәрәңгесе бар иде, тавыклар бар иде ди. Тукта, болай гына кабып карыйм, ә сез шулай әйтәсезме? Юк, тузынмы, шикәреме, шулай кабып Мин бүген дегустация ясап тормамын инде. Әлеге. Уңай. Беленгә. Әйдә, кабызып җибәребез блиннарыбызны. Подожди, подожди, подожди. Анда... Подожду инде, подожду, подожди дигән. Менә бит, мин монда күрәм, корицамы бу? Кофемы бу, шоколад? Син дә тагын телеңне чыгарып шулай кабып кара инде аны. Какао булырга тиеш ул. Какао, точно, какао. Шуны салабыз. Анда бит ни? Э, көрән төстә иде ул. Әйе. Көрән төстә. Яшмә, тана бар. Тана бар. Тагын нәрсә? Тавыклар, кәҗә. Кәҗә. Ой, ул кәҗә салмыйсызмыни? Салабыз, ул кәҗә вообще. Менә бит кәҗә бар. Син әйт әле, тана. Ул кәҗә отдельный бер тарих. Хәзер сөйлим. Э, Кәҗәнең кушаматы бардыр инде. Чәчкә әбиемнең Милка. Чәчкә әбиемнең бер туган сеңлесе бар. Э, Ә кәҗәне сөйлим диде дә. Чәчкә әбинең сеңлесе бар ди. Э, асрый кәҗәләр. Бик күп шул бер кәҗәне биреп җибәрде инде бүләккә. Ул кәҗәне Короче, имгәк булды ул кәҗә. Ул кәҗә. Имгәк кәҗә. Чөнки ул, короче, йөгермәде. Әйе. Йөгертергә алып бардылар, алып бардылар, алып бардылар, алып бардылар. Не получается, в общем, монда. Ужас, әстәгафирулла, нәрсә сөйләшәбез без? Нигә нормальный авыл. Әйе, авыл темасы инде, но. Шунда мин беләсеңме нәрсә белдем әле үземә беренче тапкыр? Кәҗәнең дә тәкәсе була икән. Мин башта бәрән тәкәсе генә була дип аңлаган идем. Кәҗәнең дә тәкәсе була икән. Ну ладно, не суть. Хәзер ата кәҗә дә була икәнен аңладым. Әйе. Йөгермәде инде бу. Йөгермәде инде. Бу сөтен бирә. Өч көнгә бер стакан. Представляешь? Өч көнгә бер стакан. Ул, ә минем улым Минтимер. Өч көнгә бер стакан. Мин мондый безнең безнең күрше Роза апа бар. Авылда. Ишетсә бу сүзләрне кычкырып көләчәк. Ну, короче, менә шундый кәҗә. Бер имие генә бар инде моның, бер асылынып. Шуңа әни бит инде зарлана. Ими дими, җилем диелә бит түгелме соң алар? Яра, алар нитмәсез инде. Яра, нитәбез инде, нитәбез. Шуңа әни Шуңа имгәк кәҗә. Әни зарлана, ми бу кәҗәне сауганчы ди, лучше бер э, сыер асрыйм диде. Шуңа күрә ул кәҗәбез әле юк, исән ул, нормально, все, йөри, но өч көнгә бер стакан э, сөт бирә. Ул бер стаканны Минтимер улым бер утыруда эчә дә бетерә. Ал. Так, яра, Аллага тапшырдык әйдә. Көлдердегез. Кәҗәнең кушаматын гына әйтмәдең. Юк аның кушаматы. Ә, тананыкы? Имгәк кәҗә. Ә, имгәк кәҗә. Танан, юк әле тананы, тана, юк әле. Син моны концертларда рәхәтләнеп сөйләсәң була бит, слушай, ә? Монда инде мин рәхәтләнеп килдем. Без гомумән концертларда бөтен булган тарихыбызны сөйлибез. Менә өйдән чыккан, ничек бар, гаиләбездә ничек бар, шуны сөйләп китәбез. Шулай кирәк, шул. Иң кызыгы шул бит инде. Фу, яра булдымы? Булды, әйдә, коймакларыбызны ясый башлыйк. Бута коймаклар ясый башлаганчы, без аны кыздырыйк әле башта. Менә кара Булат, син коймак пешергәнең бармы? Менә монда э, сода тора. Менә ул соданы кушыргамы, юкмы? Өйдә бөтен нәрсә пешерә. Өйдә тагын нәрсә эшлисең? А? Содамы? Ну син беләсеңме сода ни өчен кирәк? Ну, ул әз генә кабарсын. Чүпрә инде, әйе, әйе, чүпрә булмаса. Ага. Кирәкме соң ул безгә? Анда бит, анда бит безгә кирәк түгел. Тонкий гына коймак кирәк. Бик тонкий. Менә сеточка коймак кирәк булган очракта мин аны соданы кипяток белән гасить итеп салыр идем. Но безгә бит ул кирәкми. Вообще да кирәк түгел. Шуңа күрә. Ә бу нәрсә булды бу шиха? Бу сода мәллә ул? Әйдә инде, сал инде бераз гына, әйдә. Менә әз генә бер Әйдә, Булат, мин болгатып торам, син сал. Ышанасыңмы миңа? Менә хәтле җитәме? Кашык кирәкми миңа. Кирәк? Җитәме шул хәтле? Все, җитә булды. Инде син телең белән дә кабып карадың инде. Синең дә, синең дә бармак тәмнәрең кергән. Нәрсә бармак тәмнәре кергән ди? Мин бармагымны монда һәр 5 минут саен сөртеп торам. Булды бу, әйдә. Так, май, май салмыйбызмы монда әз генә? Менә инде мин ансын белмим инде, апаем. Әз генә майлатып җибәрик. Син әйт инде. Майлатып җибәрик әле. Менә өеңдә ничек эшлисең? Ого. Зәйтүн мае. Җылы, рәхәт. Суда өшеп торам синең белән. Так. Чуть кына. Чуть-чуть кына. Кайчан соңгы тапкыр белен пешердең? Әйт әле. Әй, әле нәрсә. Бернәрсә пешергән дә юк. Кайнана пешерәме? Э, авылда э, әни пешерә, әйе. Сез йокыдан торуга. Ә ничәдә йокыдан торасыз? Менә авыл режимы ничек сезнең? Менә ничәдә Илсур инде иртән торып? Юк инде балалар ничек уяна шунда торабыз. Бер кая барасы юк, эшкә барасы юк, нәрсә эшләп ятасың? Ну, безнең режим 9 ярты. Ни, гонесенең онлайн дәресләр юк. Юк, әле пока. Юк, балалар бакчасыннан җибәреп яталар безгә э, сообщениелар. Тукай бәйрәменә әзерләнергә шигырь өйрәндек. Онлайн сөйлисезме аны? Видеога төшерәбез дә җибәрәбез. Ну, безнең бөтен тормыш бит инде ул барыбер Инстаграм челтәрендә ничек бар, оялмыйча, нитмичә. Кемдер әнә аны рәсемнәр дә ясап җибәргән әле. Әйе, шуңа күрә аларны тәрбиячеләребез күзәтеп кенә бара. Шунда берәр, так, монда гына куям идем, аннары сөртеп алырмын. Әйбәт, җылынды бугай бу. Без бәлкем урыннарны ал... Ярар, алыштырам үзенә. Син үзең дә бик уңган бугай. Ага, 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 кара, беләсең, беләсең икән син. Күргән бар. Тата, түгәрәк булсын, я, менә, менә, менә бу җиренә. Ярар инде, первый блин комом диләр. Атын есть. Ярар, ярар, ярар. Кисәбез аны барыбер. Ә кирәк түгел иде инде. Менә бит, менә нормально булды, төсе дә почти. Шул теге. Мин һәрвакытта коймак пешергән пешергәндә борчыла идем. Коймак ябышып калып шунда. Ә, аннары соң без бит монда катнашкан бар, синең белән бергә. Әйе, әлбәттә, бу беренче тапкыр гына килү түгел. 4 ел элек мисың инде шунда Кукмара савытын биргән идегез сез безгә табасын, табасын. Аннары соң коймак пешерергә өйрәндем. Менә Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Кукмара, дуслар. Кукмара ул сезнең э, хуҗабикәләрегезне дә сезне дә коймак пешерергә өйрәтәчәк. Гөлназны өйрәткән кебек. Ә нәрсә бу? Бу ни- ни- Ну, ул какао. А, какао. Так. Ябышмый. Буламы? Юк, мондый таба белән, малай, мин көн саен коймак Пешерергә әзер дигән. Да. Соң, Павлюкин урамы якын дисең бит, сатта ал. Юк, менә мин җиңсәм, миңа Бераз менә гына. шушы коймак э, Менә шуны алып китерсең, менә шул Ярар, табасын, менә яме? шушыны ук. Шул табаны алып китерсең. Э, син әлегә менә коймаклар инде, дуслар, кыза башлады, пешә башлады. Э, без әлегә коймак пешкән арада бергәләшеп, юк, син пешерә тор, пешерә тор, анда карап торма. Ну, тора бит Бергәләшеп ТНТВ телеканалында тәмле көрәшебездә реклама карыйк. ЗМК Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинаты Татарстанда азык-төлек җитештерү буенча лидерлар рәтендә. Барлык төр продукция, сөтләр, эремчек, кефир, катык югары сыйфатлы чималдан эшләнелә. Очень важная корова, Васькино счастье, Обнимама брендлары Татарстанда һәр гаиләгә таныш. ЗМК Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинаты продукциясе югары сыйфат билгесе. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген Гөлназ Шәрифҗанова һәм ул ул нәрсә реклама вакытында шундый элге булды, менә шундый зур Коймаклар әзерләде. Менә, кара, бу Әрәм менә, юк, итмәдем. Гөлназ, Гөлназ. Давай. Бу синең не кондиция дип атала, беләсеңме? Бездә не кондиция нишләтә, беләсеңме? Юк итәләр. Утилизируют. Юк, нормально? Ну, ладно, безгә блиннары. Безнең хәзер начинкага күчәбез. Начинкага күчәбез. Творожный масса, творожный сыр дип аталамы инде? Творожный масса дип аталамы? Әйбәт. Кап карыйм әле, менә моны бер кайчан да Ничә булган бу? Творожный сыр. Начинка Син бит ясыйбыз нәрсә кап хәзер. карадың. Син бит нәрсә кап карадың бит инде. Творожный сырга мин аңлавымча, э, бит инде баллы булырга тиеш әйбер бу Әйе. торт булгач инде. Бу сахарный Шикәр пудрасы. Сахарная пудра. Но только менә Әй, андый бердән юк элек име? Каян уйлап сана Бер сахарный пудра? кайчан да Ну ладно. Тукта. Так. Ну баллы булса булсын, синең менә бу э, беленнәрең түгелме? баллы түгел, юк. Син мага берәрсе салдыңмы соң баллы әйбер? Чуть-чуть кына. Ә? Әз генә. Шикәр кына. Э, Хәзер, хәзер каймак. Менә күрәсеңме? ЗМК. Э, Шунда ЗМК кап каймагы. карыйсы Юк, кап кара менә мин сиңа. Җитәр инде, ә? Кара әле син. Моны менә Сине болай Актанышта ашатмыйлармы әллә? ә? Нарат чалма авылында. Чалма Чалма нарат. нарат. Әйе, нарат чалма, чалма нарат. Юк, башта Илсур белән очраша башлаганда мин нинди авыл, нинди авыл, ул һәрвакытта әйе, чалма нарат, чалма нарат. Хәзер истә калдырыр өчен, Ә, әйме? башка Мин кирәк, башта чалма. так, ага, чалма бит инде киелә э, имамнарның башына һәм нарат. Елочка. Дип шулай истә калдырдым. Шулай, шулай. Я, әйдә хәбәрләр барсын болгатабыз, болгатабыз, тотабыз да монда инде. Ну, монда блендерсыз булмый. Чөнки безгә менә Нәрсәгә сиңа блендер? Син бит инде теге Ася калак белән икмәк баскан кеше. А? Ипи калагы. Ипи калагы белән, әйе. О! Син күбрәк салып аттың әллә нигә? Менә бу э, сөт өстенә, әйе, каймагын. Ну ладно. Сейчас добавим. Менә А, а, кара, загуститель. әгәр дә, әгәр дә юк, загуститель түгел, загуститель кирәкми монда, беләсеңме, әгәр дә э, детский творог дигән әйбер бар. Бәлкем шуны кушарбыз берәрсен, яме? Менә шуны кушабыз да, Юк, менә Кыйрак э, булачак. юк. Юк, нормально булды. э, Көлеп әйтүем түгел, һәрвакытта без бит инде авылда яшәсәк тә, без шушы творогларны ашыйбыз. Э, сездә дә бар? Пятерочкада А. сатыла бит ул. Иң э, Асылбикә яраткан э, малина белән клубника, Минтимер ярата персик белән. Ә, ә, ә безнеке, минем Зәйнәбем классика. Ә Чөнки мин мин аңа- яратам сыр. Ә мин үзем менә ул теге катык әнә теге әнә әнә Васькино счастье катыгы миңа. Һәм әлбәттә сөт инде, сөт. Салыйм әле тагын. Почему? Әйдә сал. Баллырак булсын. Булды. Э, әзер бит инде бу. Хәзер әзер булды безнең белән әзер сылыйсы гына калды, була. сылап иясе генә калды. Э, матурлыйсы калды, бетте китте вәссәлам. Эшебез тәмам диярлек. Э, хәзер без синең өчен менә күрсәт нәрсә килеп чыкканын. Менә дуслар, менә шундый, менә шундый масса килеп чыкты. Күрәсезме? Ну, кремообразный. Әйе, крема, кремообразный. Без сиңа махсус рубрика әзерләп куйдык. Башта рубрика, аннан соң инде дегустация, яме? Сөйләштек? Сөйләштек. Я, Гөлназ, э, безнең рубрика, э, рубриканың исеме болайрак булачак синең өчен. Аннан соң нәрсә булды икән? Апаем дип истәргә мөмкин, мәсәлән, сиңа карата. Син яклашып яшәр бит, апаем дип. Шулай, шулай. Э, Мин хәзер сиңа бер вакыйга сөйлим, үзем белән бәйле булган. Так. Сиңа фаразлап бетереп, шуның ахырын уйлап бетерергә кирәк. Үзеңнең вариантын бирәсең. Менә, менә Булат шулай булды, менә шулай булды, шулай булды дип, яме? Сөйләштекме? Все, Үзеңнең дәвам итәсең инде бу тарихны. Мин сиңа бер теге кызык моментта туктап калам да, шалт иттереп күз алдына китер, 90 еллар ахыры. Минем Арча педагог көллиятендә укыган вакыт. Минем кышкы каникул ахырына якынлашты. Мин инде 2 атна каникулда булдым. Безнең авыл Әгерҗедән, Әгерҗедә син беләсең инде тимер юл станциясе бар. Анда поездлар китә. Шулай бит, авылдан барып җитәргә кирәк. Ул вакытта теге транспортта юк, кешедән сорау да җайсыз. Таптым мин бер танышымнан. Бу инде каядыр минем соңгы курс тирәсе бу. Инде менә соңгы ел. Мин инде җегет, хәзер инде ансы да барыбер теге бераз гына 20 21 Ну, миңа менә шулай, ну, 20 әле тулып җитмәгән, ну, 20 тирәсе инде шул, 20 тирәсе. Димәк, минем иртәгә уку башлана, минем төнге поезд. Төнге поезд сәгать 2-дә китә. Урамда минус 35. Мин таптым бер запарай. Дус егет килде запарай белән. Моның печкасы эшләми. Менә шуның хәтле генә тәрәзә табып, без авылдан каядыр 8 чакрым киттек тимер юл вокзалына хәзер. Мин илтә инде бу. Минем зур сумка. Һәм минем студенческий билет, ул без аны алдан куя дирек нигә, ЖД вокзалга, кассада калдырабыз. Чөнки билетлар юк. Ничек төшә булды инде ул. Билет барлыкка килүгә миңа сатып алалар. Димәк, анда таныш апа эшли. Ул инде миңа билет сатып алып калган. Минем студенческий билет та шунда, билет та барысы да менә кассада, күз алдына китерәме? Вокзал булды, все. Без хәзер кузгалдык юлга, шулай иттереп машина барабыз. Әлбәттә, мин төренгән, урамда 35 градус. Теге җегет баш чистарта чистарта бара, запарай белән. Печкасы эшләми. Печкасы эшләми. Салкын. Мин әйтәм, хәбәргә кая килеп бәреләбез инде без. Юк, нормально. Инде Әгерҗегә кереп җитәбез дигәндә генә, менә инде тимер юл вокзалына да анда бит әле. Ә, бу җегет соңа калды мин алырга килергә. Так. Телефон трубкасын алмый, аның домашний телефон. Ул вакытта сотовыйлар юк. Соңа калды. Менә менә теге барып җитсәк тә, без өлгерсәк тә, менә тютелька в тютелька вакытында гына килеп өлгерәбез. Анда минем вакыт чамалы калды. Кассага җигереп барып, билетны менә студенческийны алып, билетны алып, шул бердән-бер документ бит әле ул, димәк. Поездга менә утырырга вакыт кына калды. Моның машинасы сүнде. Сүнде менә вокзалга каядыр, ну бер ике әле бер бер чакрыммы, ике чакрым җитәр дә. Күзеңә китерәсеңме? Все, машинасы калмый. Һәм нишләргә? Сумка авыр. Бу җирдә Булат, ә ул спортсмен, киттек чабабыз ди. Поездга каршы. Без шулай туктадык менә, поезд кузгалган очракта да безгә каршыга эләгәчәк. Әйе. Без менә анда анда бит тимер юлга чыктык та и киттек туп торып поездга таба. Хәзер мин вакытны сәгатьтән карыйм, вакытын, поездның китәр вакыты җитте, ә поезд бит ул сиңа автобус түгел. Көтеп тора алмый. Аның расписаниесе бар. Әйтәм, өлгермибез. Булат өлгерәбез. Икебез авыр сумка, анда әни бәрәңге төягән. Ит тә салган инде. Чабабыз икебез менә зур сумканы, Мальборо сумкалары бар. Хәтта менә шундый зур, шундый җайсыз сумка иде әле ул. Хәзер күрәм ерактан теге, инде поездда күренеп тора, состав безнең. Ул һәрвакыт беренче путьта әйе. Ту-ту ди. Һәм поезд кузгалыр алдыннан прожекторын куша. Менә шулай. Мин аңладым, минем бит әле билет та юк. Прожектор кушылды. Мин бу әйтә. Менә хәзер прожектор кушылды. Поезд кузгалганын мин инде чамалыйм. Бу җегет тә чамалый. Менә шунда хәзер әйдә дәвам итеп бетер. Ә безнең уку калдырган шул вакытта, әйме дәрес калдырганчы менә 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 болай итәләр. Менә хәзер менә нәрсә булып бетте менә монда. Минем билет кассада. Билетсыз сине кертмиләрме поездга? Син ничек уйлыйсың, бу бу шундый бу бу 90-нчы еллар ахыры бу. Теге кассир апа кассасын ябып, синең билетың студенческийын алып, үзе синең урыныңа килеп утырды да, ә син теге егет белән сумка белән просто Кайда килеп утырды? Сикердең вагонга. Ну, синең урыныңа килеп. Не, не, ул кассир ул эшли. Эшләми, эшен туктаткан да. Эшен туктаткан да, Эшен туктаткан да, бу малай бит инде өлгерә алмый дип уйлап заранее билетын алган да инде синең студенческий белән. Синең урыныңа килеп утырган да һәм сине шунда көтеп утырган вагонда. Ә син просто йөгергән юлыннан сикердең вагонга и все нормально. Әйе, авыл апа кая минем белән киттеме? Ә, ансы уже все, шуның белән тарих бетә. Ничек инде? Тукта әле анда башлана гына бит әле бөтен кызыгы. Мин бит дөресен белмим, менә ничек уйладым, шулай уйладым. Так, ну бу версия гына иде, әйме? Так, значит, син нәрсә эшләдең? В любом случае, сиңа билет алырга кирәкме? Син миңа подсказка бир. Ну, кирәк инде ничек инде? Әйе, ну, а все бит инде поезд уже кузгалды. Синең яныңа очрады теге минем имгәк кәҗә. Син шул кәҗәгә. Атланып. Теге ике көнгә бер стакан сөт бирә торган кәҗә. Өч көнгә. Өч көнгә. Ярар. Но булдымы, беттеме? Бетте инде версиялар. Димәк, теге кассир апа поездга вагонга утырган да. Син һәм сине шул вагонда көткән инде. Ул миңа вагонга иткән алдан, шулай бит инде. Булып чыга. Юк инде син беренче э, килгән вагонга просто кая өлгердең, шунда сикереп сикердең. Яра. Ну син молодец, яртысын белдең. Кәҗә турында. Тукта, кәҗә, кәҗә дөрес иде. Юк, яртысын син дөрес әйттең, яртысын. Яртысын син белдең бит, әй. Кара әле. Э, кассир апа берничек китә алмый. Мин аның белән сөйләшмәдем дә телефоннан. Аңа иртән шалтыраткан килеш кенә иде шул. Беләсең, анда аларга ярамый, каян эш урыны китсеннәр. Поезд кузгалды хәзер. Ә поезд кузгалганда, әле ул станциядән чыгып киткәнче, ул әкрен бара. Бу җегет әйтә, Булат, чап ди. Мин сиңа сумканы бар ди, менә ачык беренче ишеккә кереп. Ну? Кит, иң мөһиме кереп кит. Миннән сумканы ал да ди. Все, шуның белән. Бу бит үзендә гаепле хис итә, чөнки беренчедән соңа калды, икенчедән машинасы ватылды, беләсеңме? Менә шулай. Мин нәрсә эшлим? Ә минем, ну, менә күз алдына китер, мин, фу, минем әни дә белми әле бу тарих турында, шулай булганын. Әни караса йөрәгенә. Син чаптың, э, беренче Мин чаптым, менә беренче ачык ниятеңдә хәзер поезд әкрен генә бара. Анда бит проводниклар мондый таяк сындыралар. Байтыр бәй. Анда алар бит нинди ямканнар. Э, поездның теге нәрсәсе, әле тамбурындагы әйберсен. Баскычны япканнар, япканнар. Хәзер мин анда беренче тәү эй, минем билет, покажите билет, поезд бара бит. Әйтәм, пропустите, әйтәм, ха билет эчтә, кесәдә дим инде, теге теге русча сөйләшә монда, ни марҗа хатыны. Әйтәм, юк ди, билетымны күрсәт башлады. Әйтәм, хәзер менә менә мине бар дим, әйтәм, мин студент, әйтәм, хә менә укырга барам, менә хә, хә күрсәтәм, әйтәм, барам да. Бу кешкә моны үтә төртә, беләсеңме? Э, хатын кызы ярый, хатын кызы әле. Үтә төртә, шалт монда мендем, короче. Күрсәт билетыңны, поезд бара бит инде, хә. Ә теге машинист минем йөгергәнне күргән. Махсус теге тизлекне арттырмаган. Бу бара поезд. Э, хәзер әйе, мин хәзер менеп утырганны күрде дә бу. Так. Машинист карап тора. Ага, бу беренче вагон бит. Син кемдер сумка белән чаба. Әйтәм, хәзер хәзер сумканы эләктем. Юк, тик күрсәт, тик күрсәтмәсәң бар сикер диде хатын әйтә миңа проводница. Әйтәм, юк, әйтәм, тукта, тукта. Әйтәм, подождите, әйтәм, вот сейчас покажу, әйтәм, вот, вот сейчас сумку возьму. Теге җегет миңа сумканы бай дип күтәреп тора, мин теге на ходу. Хоп, сумканы эләктерде. Анда шалтырдым. Где билет дим, әйтәм, нет билета. Прыгай дип мине итә башлады. Ә бу машинист хәзер теге көзгесе бар икән мондый. Боковой мине утырганны, сумканы күрде. Тизлекне арттыра башламасынмы? Теге хатын мине этә. Мин теге баштым, дим, юк, әйтәм, я әйтәм, билет нет, сейчас куплю, әйтәм, куплю, куплю. Документ покажи, әйтәм, документа нет. Ничек документ нет? Вообще тогда прыгай, ди. Әйтәм, ха, подождите, моның белән ха киттем, монда скандал, ну, мин хәзер начальник поездга илтәм, дип әйтәм, илт әйдә! Әйтәм, мин уже бөтен нәрсәгә риза идем, чөнки рәхәт рәхәт инде поезд. Син уже. Мин хоть мине э, алдагы станция калдырсалар да, мин инде хоть нигә якынайган булам, тегенә бераз начальникка алып килделәр. Э, начальник нормальный мужик булып чыкты, удмурт. Әйе. Җиҗи бүре җигешендә шиос. Э, сөйләдем, әйтәм, вот шулай, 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 шулай бөтен тарихны аңлатып бирдем моңа. Бу инде мин ди сиңа ди барыбер билет алдыртмыйча булдыра алмыйм ди, мин сиңа ышанам ди. Мин аңа ноталар күрсәттем, мин бит баянист, мин баян да уйный әле. Соң китерсезме? Э, каникулга җибәрделәр ди ноталар. Нотларны күрсәтеп, менә әйтәм, менә укыйм, укыйм әйтәм, студент. Бу инде күреп инде елмайды да көлде, баянист дип. Бары бераз гына инде мин сиңа студенческий ташлама бирәм ди. Билет алдыртты. Алдыртып, әле чәй дә бирде. Шулай тынычланып барып җиттем. А студенческий билет братмадан килде үзе. Ну вот. Ну, почти. Якын. Әйе, якын, якын. Менә шулай итеп укып йөрдек без. Уку белем артыннан. Поездга на ходу сикереп. Я уйлап чыгарган идем, бу чын булган хәл. Я, Гөлназ, минем тарих булды, синең тарихың кирәк хәзер. Ул тарихны э, озак уйламадым, чөнки Булат сине һәрвакытта күргәч, шул тарих э, башыма килә дә. Тукта, тукта, моны сөйләргә ярыймы? Шул, шул тарихны искә төшереп сөйлим әле. Ярый, сөйләргә ярый. Син ул тарихны беләсең, э, беләсең, исеңә төшерерсең микән дип кенә. Шул кызык, кызык, кызык. Елларын әйтә алмыйм, ничәнче еллар микән? Профессиональный шоумен алып баручы Булат Байрамов ның э, банкетына килеп эләктем мин. Ул вакытта Әле ул барышлар да күп түгел әле. Әйе, ул вакытта мин студент, студент еллары инде мин ул вакытта. Конкуренция юк әле. Димәк, бу 2006 еллар булган. 2006. Ю, 2000, ю, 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 ю. 2009 10. Менә менә мин дә шулай 2009 10 елларда студент студентлар нәрсә эшли? Подработка. Подработка кебек мин Ялкау булмаган студентлар деген син. Корпоратив инде ул яңа ел корпоративларында кар кызы булып Менә анысын хәтерлим, кар кызы булып йөргәнен мин хәтерлим. Шуннан соң син мине һәрвакытта чакыра башладың. Так. Хәзер э, Кар кызы буларак. Э, Корпоративларга. Без бит инде точкадан точкага йөгереп йөрибез. Ул вакытта Кызу вакыт, урак рәхәт- өсте. Рәхәт, Э. урак өсте э, көненә болай да где-то 5-6 корпоратив. Алып Без баручылар инде- гына бер җирдә эшли, а алар сикереп җирләр. Әйе, 15 минутлык программада, 15 минутлык программада бер точканы эшләп бетердек без э, Кыш бабай белән икенче точкага килгәндә ул иде э, Петровский Регина э, банкет залы һәм Так, шунда шулай булсын ди. без бит инде чабабыз. Ладно, Кыш бабай итек белән. Мин без киенү, чишенү, переодеваться дигән әйбер юк бит инде, ничек бар шулай итеп йөгереп йөрибез. Йөгереп барганда минем сапожкиның каблугы ватылды. Үкчәсе. Үкчәсе, үкчәсе ватылды. Һәм мин синең яныңа килеп җитәм дә и э, аңлатам шушы тарихны. Булат, вот смотри, мен әйтәм, хәзер ничек чыгыш ясыйм инде мин. Дәвамын беләсеңме син, искә төшер әле. Син миңа анда булыштың. Юк, менә. Чынлап әйтәм, валлахи хәтерләмим. Юк, мин синең э, килгәнен хәтерлим, менә мин хәзер кемнең корпоративы икәнен әле чамалап бетермим. Хә. Син ахырын әйтсәң, мин аны чамаларга мөмкин кемнекендә булганын, чөнки Но халык ну, бик күп. Ну, нәрсә, мин дә монда, ну, миңа гел теге реклама искә төшә инде. Син беренчесе, берсе сынып төшкәч, икенчесен дә сындырып аткансыңдыр да. Әйе, шалт! Теге каблуксыз гына бөтенесе теге сиңа караганнар инде, җүләргә караган кебек. Э, нинди кар кызы инде бу, үкчәсез сапожки белән дип. Юк. Тукта, сындырмадың, әйме? Юк, Димәк, сындырмадым. икенче сындырмадың. Сындырмадым. Так, икенче сындырмадың. Сапожки... Яланда бит тапочки, ә, син дә э, итек кидең анда. А, былай булган. Э, Петровский булгач, анда бит эшчеләр дә була, кыш көне. Э, урам чистартучылар да бар, була бит дворниклар, яисә шунда вахтада утыручыларның үзләренең Йо, ерак буладыр инде киттең, итекләре. ерак киттең. Итек киеп, син итек белән чыктың менә. Юк. Мин матур современный кар кызы, шуңа күрә мин А. матур булырга тиеш идем. Юк, итек юк. Итек бармады. Сөйлимме? Сөйлә. Минем вариантлар булмады. Сапожкиларымны салып аттым. Так. Э, Да. Син минем размер аягымны сорадың, ничәнче размер дип. Мин әйтәм, Так. Булат, табып бир миңа туфли. Шунда утырган, матур күлмәкләрдән, туфлиләрдән утырган. Кыш көне бит әле ул, бөтен кеше дә Әйе. туфлидан түгел, әйме? Кемдер теге үзенең второй обувь Әйе, әйе, алмашка так, аяк так, так, киемен так. алып килгән э, кешеләр булмагандыр. Вот, 38 размер дидем мин сиңа, һәм син киттең. Шыпырт-шыпырт. Сездә ничәнче размер? Юк, син бит әле чамалыйсың примерно, кемдә туфли бар Мин- икәнен. Мин белдем бу кемдә. Бу минем э, мин хәзер компаниясен дә искә төшердем аны. Һәм ул компания менә болар белән дә бәйле. Шулаймы? Әйе, мин эра әйтеп тормыйм хәзер. Э, мин беләсезме, э, ул компаниядә мин инде беренче ел гына яңа ел үткәрүем түгел һәм беренче генә бәйрәм үткәрүем түгел, минем постоянный клиентлар, алар мине беләләр, мин аларны беләм. Әгәр дә мин белмәгән беренче менә эләккән компания булса, мин алай сорамас идем. Мин аларны димәк белгәнмен. Белгән. Шушы бер ике хатын кыздан син сорадың. Һәм шушы бер хатынның э, туфлисе миңа туры килде. Табып мин сиңа биргән. Шундый серебристый төстә әле ул. Ну, аның каблугы кечкенә иде, конечно, но шулай да мин шушы туфлиләрем белән, аның туфлисе белән матур гына чыгыш ясадым. Юк, яра минекендә бик кызыклы, миңа үземә дә менә искә төште. Ә аннан соң башка точкалардан ничек эшләдең? Э, бер точкада э, салфетка салып бирделәр идәнгә. Шундый ак салфетка, шунда просто ялан тәпи генә сикереп, шулай итеп җырлап утырдым. Менә бит. Яра педикюр булган әле ул вакытта. Э, яра, бергә бер алайса. Син дә бик белеп бетермәдең, мин дә белеп бетермәдем. Ну, болай. Ну, кызык. Нормаль, кызыклы, кызыклы вакыйгалар. Бер-беребезнең тарихларын искә төшереп. Мемуарлар язарлык булган икән монда, әйме? Ярар. Э, картаймыш көндә мемуарлар язырбыз әле бер утырып. Я, җәмәгать, э, безнең инде мемуарларыбыз шуның белән тәмам. Безгә дегустация ясар вакыт килеп җитте. Да. Я, вакыйгалар кызык булды. Бик кызык. Хәзер инде тәмле теге кыймак белән Без тортлар нәрсәдән башлыйбыз, Булат? Э, эремчектән башлыйбызмы? Или все-таки теге торттан башлыйбыз? Без торттан башлыйбыз башта. Тапшыруыбызның мин яраткан э, өлеше, мин бик тә яраткан өлеше, ул да булса дегустация ясау вакыты килеп җитте. Менә шундыйрак торт килеп чыкты. Ошаганмы соң? Бу да башта. Әйдә фотодан карыйбыз. Мин башта тышкы кыяфәте белән карыйм әле. Сине көтә көтә. Тышкы кыяфәте белән бик Монда кара синеке ничә бак. Минеке тазарак та булган. Да тазарак та тазарактан түгел әле монда. Синең нишләп? Менә бу коричневый түгел. Ну мин аны өстеннән, потому что калган иде, теге прослойка сәрәм итеп булмый инде була. Ярар. Тута уртасында. Уртасында да тырыштым, ясадым аны барында. Ул бит аңа какао сертелгән түгелме соң? Кая какао? Менә монда, менә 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 бу менә бу менә бу массага бераз какао салынган иде түгелме? Коричневый булсын. Ну, безгә бит балы кирәк икән, тәмле кирәк емес инде какао өстенә какао. Ни җиңәсең киләме? Ну да, юк. Ни җиңәсе килми инде. Ничек? Юк, беренчедән мин аның рецептын белмим. Менә миңа, миңа калса, загуститель белән эшли ул аны. Ә минем монда стопроцентный Зеленодольский молочный комбинатның ингредиентлары белән. Сез миңа бүләк бирмәсәгез, миңа ЗМК бүләк Все, булды. Юк, мин беләсеңме, синең тырышлыгың өчен, югалып калмаганың өчен булса да, тышкы кыяфәте буенча, белмим, миңа синеке күбрәк ошый да кебек әле. Бу сухойрак кебек. Әйе, әйе, бу смачныйрак кебек. Вообще мин бу картинканы интернетта күргәнем бар. Юк. Юк, күргәнең юк синең аны. Так. Киттек дегустация ясыйбыз. Әлбәттә, тәмле түгел. Менә тәмле булса, син җиңүче. Булмаса, мин җиңүче. Әтәчне кире алып кайтып китәм. Әтәчне калдыр. Әтәч минеке. Юк, инде бу подкуп түгел. Менә җитеп бетмәгән менә прослойка. Мгм. Что скажешь? Тәмле дә. Что скажешь монда? Монда тәмле булган бу? Да? Мгм. Мин дә кап карыйм. Юк. Бу миңа. Бу минеке. Әгәр дә калган булса, калганын син ашарсың. Монысы минеке. Ярар. Давай. Молодец! Вердикт! Вердикт җиңүче. Я. Син җиңүче, вердикт. Шулай мин сине котлыйм. Ләкин э, бу рецептны безгә шәп кызыклы рецептны юллаган Алинәгә дә рәхмәт әйтергә кирәк. Юк, рәхмәттән тыш без аңа әле кечкенә генә бүләк тә әзерлибез. Э, Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлардан Шәрипҗановларның календарь 2020 елга безнең кечкенә генә автограф белән һәм артист Һәм бер стакан кәҗә сөте. Һәм бер стакан кәҗә сөте дә бирергә можем, жалко түгел. Һәм инде артистлардан тагын нәрсә булырга может? Берәр җыр? Берәр җыр. Әйдә, әйдә берәр җыр бүләк ит әле менә Алинәгә махсус ул менә телеэкраннар каршында күз яшьләрен сөртеп бераз. Беләсезме, бу табаны бит инде мин кайнана өчен. Әлбәттә, бу Тәнзилә. Бу таба син миңа вәгъдә бир. Вәгъдә бирәм, бирәм. Тәнзилә апага Актаныш районы Чалма Нарат. Менә истә калдырып. Чалма Нарат авылына кайтып бирәсең. Миңа әтәч җибәрүче. Да. Тәнзилә апа, әйдә, җыр, җыр, башта җыр, җыр. Менә махсус кайнана һәм килен мөнәсәбәте турында бер кызык кына җырыбыз бар. Шуның бер куплетын гына җырлап бирәм сезгә. Ну, җыр гына. Җыр гына. Кайнана киленле йортта уйный качак бураннар. Аңласа аңлар хәлемне кайнанасы булганнар. Ләкин безнең гаиләдә алай түгел. Шулай диген, шулай. Тәнзилә апа, рәхмәт яме. Рәхмәт. Өйрәтегез, өйрәт рәхәтләнеп. Ипиләрен дә пешерергә, башкасын да эшләргә, кәҗә дә савырга. Котлыйбыз. Зур рәхмәт. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятенә без зур рәхмәтебезне белгертәбез. Шулай ук ЗМК Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинатына да спонсорлык өчен бу чыгарылышның спонсор булган өчен зур рәхмәт. Һәм әйтергә онытмагыз, менә бу коробкадагы булган бөтен сөт эшләнмәләре, анда сөт, анда катык, менә бу одни мама сезнең балаларыгызга. Бу сезнең гаиләгә бүләк. Зур рәхмәт. ЗМКдан. Да. Әйе. Менә шулай. Алып кайтып китәсең, яме? Алып кайтып китәм. Тәнзилә апага, монысы сезгә, сезнең гаиләгә. Зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт Тәмле көрәш э, тапшыруына Булат Байрамов. Э, очрашуыма шат идем. Күрешкәнгә кадәр. Бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Иҗади уңышлар. Зур рәхмәт. Инде бу э, вәзгыять тәмамланып, концертлар белән, сабантуйлар белән, бәйрәмнәр белән э, үзебезнең иҗатыбызны, тормышыбызны дәвам итәргә язсын. Һәр барчабызга да. Күрешергә насыйп булсын. Амин. Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм инде тәмле көрәшне һәр атна саен ТМТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Ашларыгыз тәмле булсын. Сау булыгыз. Пока.